Esenmisiz, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатаба койбір темалар турында кыскача. Баскычтагына 20 үйгө де кирелер, 25-11 йортунда яшаучылар күсілер һәм тышканнар аркасында интиге. Фантастик операция, табиблар yüklü хатын кызны һәм аның тумаган баласыны зур инфаркттан соң саклап калалар. 25-11 йортунда яшаучылар күсілер һәм тышканнар аркасында интиге. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. 25-11 йортунда тышканнар барлыкка килгән кимерүчеләре баскыч майданчыгында һәм шуп камералары янында күренә. Чалалар беренче тапкыр тышканнарны 2 ай элек күргәннәр. Ремонт начался, у нас начали бегать мыши в подъезде, поэтому ремонт идет уже как 2 месяца начался, начали менять трубы, они начали выбегать из подвала. Видел, да, как выбегали, видел. Где, в подъезде, в квартире? В подъезде видел. Когда мусор было, кошка прыгала, искала. Когда мусор, ну сейчас, видишь, чистили уже. 25-11 йортунда яшаучылар сөйләгәнчә, тышканнар баскычтагына йөрми, алар инде шауларның фатирларына да үтеп кергән. Для меня была полная неожиданность, что мы проснулись, и утром лежит мышонок в ванне, и лежит кот рядом, то есть он поймал. Затем я стала разговаривать с соседями, соседи сказали, да, водится, даже назвали место, я толком не поняла, но где-то там, видимо, в трубе, наверное, мусорной. Идарәче компанияда проблема турында белүләре хакында белдерделәр. Коммуналь хезмәткәрләр гомуми файдаланудагы урыннарны дератизацияләгән. От мышей проводим дератизацию мусоросполов, мусорокамер и подвалов, атенданом. Это пыльное такое. Бу кимерүчеләр белән көрәштә ярдәм итәргә тиеш дип хәбәр иттеләр коммуналь хезмәткәрләр. Шулай ук алар 25-11 йортында электр белән тәэмин итү системасына капиталь ремонт ясалуында өстәделәр. Чыбыкларны монтажлау өчен тамбурдагы панельләр демонтажланган. Эшләр тәмамланганнан соң белгечләр беренче каттагы тамбурдагы диварларны ремонтлаячак. Барысы да 2025 елның 30 августына кадәр тәмамланырга тиеш. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Фантастик операция башка чамыны башка сүзләр белән атап булмый. Yüklü хатын кызда зур инфаркт була. Вакыт минутлар, секундлар белән исәпләнә. Ашыгыч рәвештә йөрәк күчереп утырту таләп ителә. Әни һәм баланың тормышы куркыныч астында. Ләкин мөгъҗиза була. Моңа төрле төбәкләрдән табиблар командасының җайга салынган гамәлләре сәбәпче була. Бер-берсеннән ерак булуга карамастан, табиблар хатын кызны һәм аның баласын коткарып калалар. Аның тормышы аңа кадәр һәм аннан соңгы вакытка бүленгән көне Екатерина Самойленко икенче баласының туын зур шатлык белән көтә. Йөклелек яхшы үтә, ләкин 31-нче атнада Екатерина күкрәгендә кискен яну сизә. Тын алу кыенлаша, булар барысы да кискен инфаркт билгеләре. Соңрак ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе табиблары коронар артерияның катламлану диагнозын куя. Первым этапом мы подключили аппарат искусственного кровообращения, что позволило нам стабилизировать артериальное давление и поднять его. Вторым этапом мы прооперировали сосуды сердца. Мы восстановили проходимость сосудов сердца и установили туда стенд. Мы улучшили кровоснабжение сердечной мышцы. Это позволило нам на короткое время стабилизировать состояние матери и ребенка. Бу Россиядә йөклелекнең мондый срогында, мондый диагнозның беренче теркәлгән очраган. Ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсендә аңа ашыгыч рәвештә йөрәк һәм үпкә функцияләрен алмаштыручы ЭКМО аппарат урнаштыралар. Екатеринаның хәле ул вакытта бик авыр була. Нужно было принять сложное, но важное решение о том, каким образом будет рождаться ребенок на свет. Почему? Потому что, конечно же, вот то оборудование, которое было подключено в этот момент пациентка, это напоминало вообще кабину космического корабля, потому что там прибор, здесь прибор, большое количество проводов, катетеров, и, естественно, это свои отпечатки накладывало на то, какие риски мы будем иметь в ходе рождения ребенка. Соңрак табиблар консилиумы хәлиткеч карар кабул итә, ашыгыч рәвештә кесарево ясау. Кыз килода 600 грамм авырлыкта туа. На время операции, чтобы избежать большой кровопотери, наши коллеги из РКБ, которые специально приехали на операцию, перекрыли временно сосуды, которые питают маточную артерию, и это позволило нам избежать осложнения во время кесарево сечения.
Екатерина Самойленконы құтқаруға бірден-бір шанс йөрәк трансплантациясы була. Реанимациядан соң хәрби самолетта аны Мәскәүгә Шумаков клиникасына илтәләр. Нәкъ менә монда табиблар командасы ярдәмендә әни кеше икенче туган көнен бәйрәм итә ала. Ә бүген ул хәтта үзен коткаручылар ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе табиблары командасы белән шалтыратышып сөйләшә ала. Всем врачам, всем, кто за этим стоит, всем огромное спасибо. Я не могу кого-то выделить. Это была командная работа. А еще мы с тобой общались на искусственной вентиляции легких, когда ты была. Мы общались через записки, правильно? Ты писала, что тебе удобно, что неудобно, какие-то пожелания, да. Эти записки мы сохранили, когда увидимся, тебе передадим. Хәзер Екатерина Самойленкоға авыр һәм озак тернәкләндерү юлын узарга туры киләчәк. Лилия Гатина, яңалыклар. Шолда изге Георгий Победоносец исемендәге православие гимназиясы төзелеше дәвам итә. Исегезгә төшерәм, мәгариф учреждениесен төзү 2020 елда башланды. Гимназия Раскольников урамында 35-нче комплекста урнашкан. Бина кайчан файдалануга тапшырылырга тиеш, нинди эшләр башкарыла? Бу сорауларга җавапларны алдагы минутларда яңгыратырбыз. Георгий Победоносец исемендәге православие гимназиясын төзү зур темплар белән бара. Объектта көн сайын 100-гә якын кеше эшли. Эшләр ялсыз алып барыла. Проведены работы по гидроизоляции фундамента, по отштукатуриванию всех помещений здания, работы по устройству кровли проведены, установлены все окна, остальное все в работе. Автомобиль юллары предприятиясе хезмәткәрләре янгын сөндерү юлын ясый. Аның киңлеге 4 метрдан артык булачак. Шулай ук эчке бизәү эшләре дә алып барыла. Белгечләр инженерлык коммуникацияләр үткәрә. Салкын һәм кайнар су белән тәэмин итү янгын сөндерү системалары шулай ук янәшәдәге территорияны төзекләндерәләр. На сегодняшнем этапе ведутся все виды работ. Это инженерные сети, отопление, канализация, вентиляция, электрические работы, сантехнические работы. Также ведется работы по отделке. Православие гимназиясы бинасы 2 катлы булачак. Шулай ук цоколь һәм мансарда биналары да каралган. Беренче һәм икенче катларда уку сыйныфлары булачак. Мансардта китапханә, психолог кабинеты һәм административ бүлмәләр урнашачак. Цоколь кат кухня һәм ашханә өчен каралган. Мы находимся на цокольном этаже. В пищевом блоке полусухую стяжку заливаем, равняем полы. Төзүчеләргә кыска вакыт эчендә эшләргә туры килә. Бина тиздән файдалануга тапшырылырга тиеш. С 1 по 7 класс у нас в этом году дети будут обучаться по программе «Школа России» с применением русской классической школы. Шулай ук аларда математика, рус һәм татар телләре кебек фәннәр булачак. Православие гимназиясын төзү беренче этап. Икенчесендә стадион һәм спорт залы, өченчесендә актлар залы төзелер дип планлаштырыла. Шулай ук аларда математика, рус һәм татар телләре кебек фәннәр булачак. Православие гимназиясын төзү беренче этап. Икенчесендә стадион һәм спорт залы, өченчесендә актлар залы төзелер дип планлаштырыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. ПАО «Акибанк» – ваш надежный финансовый помощник. Кредиты с использованием средств материнского капитала. Жилищный кредит для многодетных семей. Переводы юридическим лицам в китайских юанях, долларах США, евро. Обмен валюты по выгодному курсу без комиссий. «Акибанк». Мы дорожим вашим доверием.